Туган тіл. Самые популярные Туган тел. народные песни. Габдулла Тукай сүзләренә иҗат ителгән иң популяр татар халык җыры. Составляет старинный Бу җыр көенең нигезендә баит. борынгы бәйетләр ята. В переводе на русский будет Бәйет сүзен русчага тәрҗемә итсәк, хикәят булачак. сочинял Анда халык үзенең тормышында, мелодиям. ил тормышында булган билгеле көйләргә яңа сүзләр иҗат иткән. Жизни страны. Поэтому здесь Шуңа күрә бәйетләрдә һәрвакыт шул чорның бөтен тарихы чагыла. так Габдулла Тукай выбрал сам Мәсәлән, Габдулла Тукай иң киң таралган Сәлим бабай бәйтен сайлап алган һәм шуңа үз сүзләрен язган. этот баит уже Менә шуннан бирле бу бәйет Туган тел исемле популяр җыр булып яши. баитов есть определенная Бәйетләрне башкаруда билгеле бер үзенчәлекләр бар. предательная, философская, иногда лирическая. Ул аерым кеше яки ил тормышында булган вакыйганы үгет-нәсихәт белән сөйләү һәм фәлсәфи караш белән ул вакыйганы лирика аша тарихи яктырту. которые были у нас в России, например, Сугышлар темасына Россиядә бәйетләр булуы мәгълүм. баит. Про Пугачевское восстание. Мәсәлән, Япон сугышы турында Порт-Артур, Свой человек. Пугачев восстаниесе турында бәйетләр бар. В баитах Кеше язмышына бәйләнешле төрле бәйетләр булган. Һәм бу бәйетләрдә һәрвакыт сөйләүче аның интонациясе сизелә. Бер бәйет 90 куплетка җитәргә мөмкин. Шуңа күрә монда иң мөһиме шигъри нигез була. весь язык. Мөгаен, Тукай әлеге җыр аша туган телне, аның бар матурлыгын, байлыгын тантасы килгәндер. Ул 4 кенә куплет язса да, шушы 4 куплетта без үз телебезне ничек яратуыбызны, аның ничек кадерле булуын һәм туган телебез аша Аллаһы Тәгаләнең үзе белән аралашуыбыз турында тулы бер хикәят ишетәбез. Очень простая. Җырның көе буенча. Репетиция Көй 5 авазга корылган. песни Татар халык җырларында латның нигезен пентатоника тәшкил итә. звуком. 5 авазлы лат. Сыграли эту мелодию. Әгәр без бу җырны фортепианода уйнасак, без аны бары тик кара төймәләргә генә басып уйнар идек. Һәм без бу җырның көен үзебездә җыя алыр идек. Манера в этой песне. Бу җырны башкару манерасы берничә вариантка ия. Если мы хотим Әгәр без бу җырны бәйет жанрында башкарырга теләсәк, без аны бизәмичә туры көйгә генә җырлыйбыз. просто мелодию поем. Но если Ләкин бу җырны башкаруның башка варианты да бар. Ильхам Мәсәлән, халык артисты Илһам Шакиров башкаруында. Так, например, в сборнике Махмуда Мәхмүд Нигъмәтҗанов җыентыгында нәкъ менә Илһам Шакиров нотациясе бирелгән. Это с использованием Бу җырны Илһам Шакиров мелизматика белән башкарып, бәйет жанры үзенчәлекләрен озын көй жанры үзенчәлекләренә кадәр киңәйтә. Һәм әлеге әсәр лирик җыр буларак яңгырый. богатой орнаментикой. Мы сегодня вам покажем Без бүген сезгә гади һәм мелизматикага бай катлаулы вариантны күрсәтербез. богатой мелизматикой. Татар тексты сөйләменең орфоэпиясенә, әйтелеш орфоэпиясенә игътибар итик. Текста. В татарском Татар текстында үзенчәлекле тартык һәм соңгырау авазлар бар. в самом начале Мәсәлән, җырның иң башында и туган тел, и матур тел сүзләрендә без г һәм а хәрефләрен ишетәбез. Әмма алар русча әйтелештән аерыла. арбуз, карбыз, да, сразу привожу в пример, да, туган, гантель и матуртель. Әткәм, әнкәмнең теле. Dünyada, dünyada küp, küp, нәрсә білдім, нәрсә білдім, син туған, ган тіл, арқылы. Надо, конечно же, сказать, Әлбәттә, сүзләрне төрлечә әйтеп була дип тә әйтергә кирәк. есть Бар язылган сүз, есть бар слово «са», әйтелгән сүз, а есть слово бар
жырланган сүз. В петом слове Менә шул жырланган сүз әйтелгәннән һәрвакыт аерылачак. потому что Чөнки жырлаганда без сузык авазларны озынайтабыз. гласные Сөйләмдә без күбрәк тартык авазларга игътибар биреп, сөйләм темпына таянабыз. больше опираемся на согласные звуки. В пении мы Жырлаганда без сүз тезмәләрдә сүзләрне һәм авазларны сузып, сүз тезмәләргә ялгыйбыз. Сүз тезмәләрдән без зур фразалар, тулы җөмләләр ясыйбыз. народные песни имеют Халык җырлары күп вариантка ия. Бу нәрсәне аңлата? можно спеть по Халык җырын гади генә һәм бай итеп җырларга мөмкин. способности. Кем нәрсәгә сәләтле һәм никадәр талантлы. Мы вам Шуңа күрә әлеге мастер-класста без сезгә ике вариантны да тәкъдим иттек. учить сразу Сезнең күбегез гади вариантны өйрәнә алыр дип уйлыйм. посложнее. Кемнең теләге бар, катлаулы вариантны да өйрәнергә мөмкин. Ценили Без сезнең туган телебезне яратып, кадерен белеп, шул телдә сөйләшеп яшәвегезне телибез. Һәм шул вакытта сезнең тормышыгыз һәрвакыт халкыбызның шигърияттә, җырларда, гореф-гадәтләрдә сакланган рухи мирасы белән аралашып торачак. в песнях, в его традициях и обычаях. Говорите Туган телебездә сөйләшегез. и туган тел, и матур тел. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмең белән синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган, иң элек кылган догам. Ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне ходам. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Dünyada küp нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әткәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмең
şatlığım, kaygım benim. Kiçkineden anlaşılgan şatlığım, kaygım benim. Tuğan tel sinde bolgan, iňeli kılganda yorlyk oğul dip özüm hem etkemen kemne hudam. Yarlık oğul dip üzüm hem etkemen kemni hudam. Tuğan Dilimizni yaratırız.